дигән бик борынгы уен коралы бар. Менә шул курай турында халыкта бик матур бер легенда яши. Бик борынгы заманнарда безнең җирләрдәге бер хан үсмер малайларны берәм-берәм чакыртып, шулардан чәчен кырдыра торган булган. Әмма чәч кырган малайларның хан берсен дә кире кайтарып җибәрмәгән. Һәр кайсын шунда ук утырта икән. Шулай дип ханның чәчен кырган күп кенә малайлар һәлак булганнар. Ни өчен хан аларны утырткан? Моның сәбәбен берәү дә белмәгән. Менә көннәрдә бер көнне бер ялгыз хатынның бердән-бер малайына да чират җиткән. Хан чәчен кырдыртырга аны да чакырган. Малай хан сарайына китер алдыннан әнисе аңа төшә икмәк пешереп биргән. Мә улым, тамагың ачкач, утырып ашарсың. Малай икмәген кыстырып хан янына киткән, сарайга кергән һәм күп сөйләшеп тормастан ханның башын бик әйбәт юешләп, үткен пәке белән чәчен кырып та төшергән. Менә шул чакта ул гаҗәеп бер нәрсә күргән. Ханның башында имән бармак чаклы мөгезе бар имеш. Ханда нәкъ шүрәле сыман мөгезе имеш. Малай эшен бетергәч хан аңа әйткән: "Син инде минем мөгезне күрдең. Ханның мөгезе бар икән дип сөйләп йөрерсең. Шуңа күрә мин сине үтертәм." Малай: "Ярый, риза. Тик син миңа менә шушы икмәгемне алып ашап алырга рөхсәт ит инде." Хан рөхсәт иткән һәм малай ашап-эчеп ашарга тотынган. Ул ипләп кенә авызын шәпелдәтеп, бик тә тәмле итеп ашый икән. Хан да моның ашаганын карап тора торгач кызыгып киткән. "Икмәгең бик тәмле күренә. Кая? Миңа да азрак сындырып бир әле." Малай чамалап кына сындырып биргән. Хан ашый башлаган һәм исе китеп: "Нигә бу икмәк шул хәтле тәмле?" дип сораган. Малай: "Әнием аны үзенең күкрәк сөтенә изеп пешерде шул" дип җавап биргән. Моны ишеткәч, хан шактый аптырап калган. "Алай булса, без синең белән бер ананың сөтен капкан булып чыгабыз. Без синең белән хәзер бер туганнар булабыз бит. Инде ни эшләтергә сине?" Малай бер нәрсә дә дәшмәгән. Хан дәвам иткән: "Бер туганны үтерергә ярамый бит әле менә хикмәт нәрсәдә. Ләкин үтертмичә дә булмый, чөнки син минем мөгезне күрдең. Инде ни эшләтергә сине?" Малай бу юлда дәшмәгән. Һаман теше икмәген ашый биргән. Соңыннан хан бераз икеләнеп тора торгач, малайга әйткән: "Ярый, мин сине үтертмим. Ләкин бер шартым бар. Кырлы кура дигән бер көпшә үсә. Син аның кипкәнен чокыр башыннан табарсың. Менә шул көпшәне кисеп ал да, телең кычыккан сайын шуңа гына өйрәтергән бул. Аңладыңмы? Мөгез турында ләммим. Телең кычыта башлады исә, шуңа гына өйрәтергән бул. Килештекме?" Малай: "Ярый, риза" дигән һәм шатланып өенә кайтып киткән. Малайның вакыт-вакыт мөгез турында бик сөйлисе килсә дә, вәгъдәсен бозмаган. Һаман шул кырдан кисеп алган курага өрергә тотына икән. Тора-бара ул курайның югарысына тишекләр дә ясаган. Тишекләргә баскалап югары нечкә тавышларга чыгарга өйрәнеп киткән. Шулай итеп малай курайда уйнарга өйрәнеп киткән. Хәзер инде ул мөгез турында сөйлисе килгәндә генә түгел, телдән әйтә алмаган берәр уе, хәсрәте бар чакта да шул курайны алып уйный башлый икән. Искиткеч моңлы, матур уйнаган ул. Халыклар аны таң калып тыңлаганнар. Кеше теле белән әйтеп бирүдән гаҗиз хисләрне кузгатучы курай дигән гаҗәеп нәрсә әнә шулай туган имеш.
туғай, туғайында қырлы қурай. Ақ шешкесі жиде ойнай, бөтіріліп ұша тұрғай.